Субханaka ла гыйльма лана илля ма галламтана иннака антал алимул хаким. Субханaka ла фахма лана илля ма фахамтана иннака антал джаввадул карим. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри вахлюл уктатан мин лисани яфкаху кавли ва уфаввиду амри иля Аллах инна Аллаха басирун бил ибад. Амма ба. Безнең сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шундый хәбәр калдырган. Кыямәт көне алдыннан шундый караңгы фетнәләр килеп чыгыр ди, кеше иртән торып иманлы килеш, иртән торып кич имансызга әйләнә. Җәйсә кичтән иманлы булып ятып йокларга, иртән торганда имансыз булып уяна. Куркыныч әйме? Нык куркыныч. Шушындый фетнә Алла сакласын, Алла сакласын, Алла сакласын. Иртән генә намаз әхле, дәйме? Иртән генә хаҗи садака бирә торган кеше, әйме? Кичтән инде кәфер. Кәфер, Алла сакласын, җәннәткә керми. Нык куркыныч җәмәгать. Һәм җәмәгать бүгенге көндә дә Җырак түгел аслында. Ләкин алай ук хәдистәге шикелле иртән иманлы, кичтән имансыз дип түгел, ләкин карыйсың, Алла сакласын, кеше быел иманлы, киләсе ел имансыз булырга мөмкин. Бу атнада иманлы, киләсе атнада имансыз булырга мөмкин. Кесәдебездә барыбызның да телефон бар, әйме? Шушы телефонны Җәмәгать, телефон аркасында күпме иманлы кызлар, яшь кызлар, күпме иманлы җегетләр шушы телефон аркасында адашып китәләр. Алла сакласын. Менә шушы телефон, инде мин анда бөтен әйберләрне сөйләп тормыйм сезгә, нәрсә анда телефонда бар. Ләкин инде ким дигәндә, ким дигәндә, иң азында телефонны ачасың, Карыйсың анда намаз турында, хиҗаб турында тагын нәрсәләр карыйсың, рас реклама чыга. Рекламаның әйтеп тә тормыйм нәрсә анда рекламада, әйме, бөтенегез күргәнегез бардыр, әйме? Аңа карау гөнаһ, аңа карау гына гөнаһ, карап алу гөнаһ, әйме? Һәм кеше шуны көн дә көн телефоннан карый, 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 шуңа күнегеп бетә. Яисә башка төрле шушындый без аны вак-төяк дип күрә торган әйберләр, әйме, шул күнегеп беткән шушы җәмгыятьтә, әйме, шушы гөнаһларга күнегеп беткән без, без аларны инде гөнаһка да саламыйбыз, ләкин кешенең йөрәге бер изге эш эшләсә, анда бер ак тап барлыкка килә, Никадәр күбрәк эшләсә, шулкадәр җөрәге агарып бара, ә инде әгәр дә начарлык кылса, гөнаһ кылса, кара тап куела, һәм шушы кара таплар гөнаһ саен күбәеп, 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 хәтта шушы җөрәк карага әйләнергә мөмкин дип әйткән. Ягъни шушы бәләкәй әйберләр күнегеп беткән вакытта кеше адашырга мөмкин. Менә бу җәмәгать Бүгенге көндә иң зур сәбәп кешеләрне имам, иманны югалтуга бер зур сәбәп булып тора. Безгә шушы сәбәптән котылырга кирәк. Аллаһ субхана ва тааля безгә Али Имран сүрәсендә әйтә. Әузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллазина иза фаалу фахишатан ау заламу анфусахум закаруллах. Алар ди, шулар ди, кемнәр, әгәр дә бер фөхшелек, бер начарлык кылсалар, җәйсә үзләренең җаннарына золым китерсәләр, ничек булса да, алар ди Аллаһ Тәгаләне искә төшерәләр. Фастагфиру лизунубихим һәм үзләренең шушы гөнаһларына истигъфар кылалар. Астагфируллах дип әйтәләр. Телефонда бер нәрсә чыкты, без гаеплеме моңа? Юк, гаепле түгел. Ләкин карадык, астагфирулла. Без бер гайбәтне ишеттек, кешеләр гайбәт сөйлиләр, без, без моңа гаеплеме? Юк. Ләкин астагфирулла. Ягъни миңа кермәсен дип без шуларны үзебезне астагфируллах дип әйтсәк, лизунубихим ва ма яғфиру зунуба илляллах. Кем соң Аллаһтан башка гөнаһларны гафу итә? Валау ясирру аля ма фаалу ва хум я'ламун. Һәм әгәр дә алар шушы эшләгән әйберләргә даими булмасалар, нык булмасалар, кире булмасалар, улайка җазаухум мәгъфиратун мир раббихим ва җаннату таҗри мин тахтиха ланхар халидина фиха. Менә алар өчен ди, алар өчен Аллаһ Тәгаләдән гафу итүе, Аллаһ Тәгаләнең гафу итүе һәм җәннәт бүләк була. Ягъни, әгәр дә без сезнең белән җәмәгать үз вакытында, әйме, бәләкәй булса да, бәләкәй гөнаһ булса да, без әгәр дә үзебездә көч тапсак, әйме, шушы бәләкәй әйбер дип әйтмәскә, шушы вакытта астагфируллаһ дип әйтергә, нәрсә булса да, фикеребезгә бер ниндидер начарлыкны күрдек, нәрсәдер уйладык, әйме, астагфирулла, бер факир мескенгә ярдәм итәләр кешеләр, әйме, ә без амин итмим әле дип әйткән вакытта, фикер генә, әйме, астагфирулла дип әйткән саен, Аллаһ субхана ва тәгалә безгә шушы Али Имран сүрәсенең аяты белән вәгъдә итә, шул кешеләргә Аллаһның мәгъфирәте һәм җәннәте була. Икенче галәмәт, кайчан без иманны югалтабыз, әгәр дә без Курани Кәримне һәм башка төрле гыйбадәтләргә безнең теләк һәм ләззәт бетә. Ягъни әгәр дә без кемдер, әйме, кардәшләрем, мин, син, әйме, абый, күршем, әйме, кардәшем, әгәр дә безнең Курани Кәрим укырга теләк юк икән, димәк, хәл мөшкил. Димәк, иманыбыз үлеп бара икән. Безгә срочно теге хадистан, иң беренче хадистан, әйме? Иртән иманлы, кичтән имансыз, әйме? Әгәр дә безнең Курани Кәримгә без салкынайды икән, көн саен укысы килми икән, кардәшем, хәлем мушкил. Шундук үзебезне кайтарырга кирәк. Аллаһ субхана ва тааля безгә Исра сүрәсендә 82 аятта әйтә. Астаизу билләһ. Ва нуназзилу минал Куръани ма хува шифаун ва рахматун лил муъминина ва ла язиду залимина илля хасара. Без ди Курани Кәримдә индердек мусульманнар өчен шифа. Һәм шушы китаптан ди залимнәр бары тик хәсрәт кенә алалар. Көчле аят, әйме? Ягъни без нәрсә аңлыйбыз? Беренчедән, укысак шифа. Нәрсәгә шифа? Тәнебезгә шифа һичшиксез, әйме? Коръән Кәримне укыган кешенең тәне сәламәт була һәм җаннарыбызга шифа. Бигрәк тә тән чирләре ул үлем белән бетә, әйме? Әгәр дә кешенең тәне чирле икән, үлде нәрсә? Чирләр шуның белән бетте. Ләкин күңел чирләре үлү белән бетми, әйме? Менә шушы күңел, йөрәк чирләренә Аллаһ Тәгалә әйтте, шифа бар шушы китапта. Укы. Ләкин залимнәр, начар кешеләр ди, Курани Кәримне укыган вакытта бары тик хәсрәт кенә алалар. Димәк, әгәр дә без моннан да ике вывод әйме? Беренчедән, әгәр дә без укыган вакытта Курани Кәримне укыган вакытта безнең бары тик нидер борчылу күңелдә бар икән, димәк, безнең бик зур галәмәт хәлебез мушкил икәнлеген, әйме? Һәм без нәкъ шул вакытта күбрәк укырга тиешбез. Фазкуруни азкуркум дигән Аллаһ Тәгалә. Сез мине зикер итегез, мин дә сезне зикер итәчәкмен. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләне искә төшерсәгез, Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә колак салсагыз, Аллаһ Тәгалә сезне, эй мусульманнар, мине, эй Фәрид, Аллаһ Тәгалә зикер итә башлый һәм шуның белән безнең иманыбыз как батарейка шикелле телефонда, әйме? Тык-тык-тык-тык-тык артып китә. Иншалла. Шуның өчен икенче галәмәт җәмәгать, безнең иманыбыз үлә икәнлегенә Курани Кәримне яратмау, җәйсә зикерне яратмау һәм моны төзәтү юлы бары тик бер генә, әйме? Шуларны укырга, әйме? Хаман укыган саен Аллаһ субхана ва тааля безгә шушы аятлар белән вәгъдә итте, арттырып бирермен. Өченче галәмәт җәмәгать Сумма касат кулубухум. Аннан соң аларның күңелләре катыланды. Һәм алар таштан да катырак, бәлки таштан да катырак, дип әйткән. Ягъни иманны югалткан саен кешенең күңеле катылана, таш кебек була. Ягъни без инде ул вакытта каядыр Палестинада баланың аягын өзеп аткан бомба белән, әйме? Без телефоннан күрдек, ну ярар, әйме? Кино кебек, әйме? Күңелебез каты икән, димәк, бу нәрсәгә галәмәт? Фәрит, иманың бетеп бара икән. Күңелләребезне катырырга ярамый. Күңелләребезне һаман да җомшартып торырга кирәк. Әлбәттә, Коръән Кәрим белән җомшартабыз. Ләкин тагын да күбрәк, зуррак эшләр эшләргә кирәк. Син берәр Мәрхәмәткә мохтаҗ булган кешенең башын сыйпадыңмы? Мин әйтмим анда каядыр, әйдә киттек, факир, мескеннәрне исләргә, мохтаҗларны, аларны табабыз, аларга, аларның башларын сыйпыйбыз, тукта. Синең күршең бар. Синең туганың бар. Аларның башларын сыйпап, аларга мәрхәмәт күрсәтеп, үзеңнең Җөрәгеңне йомшартып җибәрдеңме? дип сорау бирәбез үзебезгә. Йомшартыйк, шуның белән без өченче галәмәтне туктатабыз. Дүрт җәмәгать качан безнең иманыбыз бетә икәнлегенә галәмәт тәкәбберлек. Хәзер да 100% әйтәсез, миндә тәкәбберлек юк. Бар җәмәгать. Бар. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи әйткән, кемнең күңелендә бер бөртек кадәр тәкәбберлек булса, җәннәткә керми. Беләсез, әйме? Менә карагыз хәзер сезгә дәлил. Дәлил. Безнең күңелебездә тәкәбберлек бар икәнлегенә дәлил. Без барабыз, бер исерек бомж ята. Менә шушы мизгелдә без нәрсә хис итәбез? Нинди хис бездә шушы бомжка? Җәйсә башка төрле, әйме, берәр кардәшебез бар, әйме? Факир, мискен анда, ни, жуынмаган, сасыган, тан ниндидер, әйме? Без матур, чиста киенгән, машинада барабыз, әйме? Менә шушы мизгелдә җәмәгать без үзебезгә сорау бирик. Эй, Фәрид, син боларны синдә булган әйберләрне бөтенесен үзең эшләдеңме әллә? Ә бу кешене Аллаһ Тәгалә имтихан итмәдеме әллә? Ә сине ул урынына куя аладырмы имтиханга? Сине куя аладырмы анда, шушы имтиханга? Куя аладырмы? Куя аладыр. Мескеннең аягын өзгән, тагын нәрсәдер, әйме, тагын ниндидер проблем булды, акчасын югалтты, тагын син дә шу, нәкъ шушындый имтихан астында булырга мөмкин идең. Ләкин Аллаһ Тәгалә сиңа, Фәрид, үзенең мәрхәмәтен биреп, сине менә шушы халәттә калдырды. Шөкер ит, җәмәгать, шөкер ит. Менә шушы халәткә шөкер итсәң, иншалла, иманыбыз менеп бара, әйме? Кешеләрне түбән күргән саен, кем булса да, әйме, бу Курани Кәримне начар укый. Бу болай эшли, әйме? Моның акчасы әз, бу җуынмаган, бусы бомж, бусы тагын ниндидер, әйме? Бусы матур сөйләшми. Тан нинди булса да, нинди дә булса, гаепне күрсәк кешедә, әйме? Шушы гаеп Аллаһның имтиханы. Ә синдә ул гаеп булмау, Аллаһ Тәгаләнең бүләге генә. Дип уйласак, безнең иман өскә таба бара, әйме? Автоматически, аска түгел, өскә таба бара. Һәм бишенче, шулай үзе галәмәт, үзе дару, качан без Аллаһ Тәгалә өстенә шикаять итә башлыйбыз, димәк, безнең иманыбыз аска китте. Ничек ул? Бу дөньяда җәмәгать ике төрле генә шикаять булырга мөмкин. Шикаять жалоба. Шикаять ике төрле булырга мөмкин. Җәйсә Аллаһка шикаять итәм. Я Раббым, минем акчам юк. Я Раббым, минем бу җирем авырта. Я Раббым, бу кеше миңа золым китерде. Я Рабб, шикаять итәбез Аллаһка. Икенче вариант шикаять итү мәхлукларга. Эй, кардәшем, Аллаһ Тәгалә миңа шушы чирне бирде, ох, начар ясады ул минем белән. Аллаһ Тәгалә миннән акчаларны алып бетерде, ох, начар ясады Аллаһ минем белән, астагфирулла. Аңлашыламы? Шушы әйбер җәмәгать әле кешегә сөйләшмичә дә булырга мөмкин, әйме? Үзебезнең эчебездә, эчебездә, эчтән, эх, минем шушы әйбер юк, эх, минем болай, эх, минем бу чир бар. Менә монда сөйләшкән вакытта үзебез үзебез белән нәрсә эшлибез? Без Аллаһка шикаять итәбез. Аллаһ өстенә шикаять итәбез. Аллаһ миңа гаделсезлек кылды дип әйтәбез. Шулай бит? Автоматик рәвештә. Шуның өчен моңа дару, субханаллаһ, субханаллаһ, бу миндә булган әйбер, субханаллаһ, Аллаһ Тәгалә шулай теләде. Һәм мин шикаять итсәм, бары тик Аллаһка гына шикаять итәм. Шикаять итү Аллаһ Тәгаләнең хакы. Без Аллаһка шикаять итәргә тиешбез. Менә сезгә автоматик рәвештә, әйме? Менә астан өскә таба менеп китү. Җәмәгать, менә бу бишесен әгәр дә без контроль итсәк, биш менә бу галәмәтне, ул безнең иманны сакларга җитә. Хәтта мин болай әйтер идем. Иманыбызны сакларга иң мухим булган сәбәп нинди бу бишесеннән, беләсезме? Кайсысы? Беренчесе, әгәр дә без сезнең белән э, гөнаһларны җиңел күрәбез. Икенчесе, әгәр дә без Курани Кәримне һәм башка гыйбадәтләрне яратмый башлыйбыз. Өченчесе, әгәр дә безнең күңелебез каты булып башласа, әйеме, кешеләргә карата, вазгыятькә карата катыланып китте, әгәр дә без тәкәбберләнеп китәбез каядыр, качандыр, һәм әгәр дә без шикаять итәбез, Аллаһ өстенә шикаять итәбез, менә бу биш галәмәт, әйеме, галәмәт булды, әйеме, иманның төшә синең, брат. Һәм шулай ук бу биш дару, шулар ук, әйме? Син әгәр дә бу галәмәт бар икән, димәк, аны күтәрергә кирәк. Болардан кайсысы иң әһәмиятле? Беләсезме? Кайсысын сез үзегез, үзегездә төзәтә аласыз? Әгәр дә минем проблема, мәсәлән, телефонны караганда гел шушы рекламалар чыга, мин инде аларга күнегеп беттем үзем, мәсәлән, әйме? Мин әгәр дә чыккан саен, күргән саен, урамда күргән саен, әйме, астагфируллах дип әйтәм икән, мин үземнең иманымны коткарам. Минем өчен бу иң әһәмиятле булды. Ә кардәшем, мәсәлән, әзрәк кенә масаеп китте, әйме? Акчасы күп, машинасы матур, масаеп китте. Димәк, аның өчен иң әһәмиятлесе шушы тәкәбберлекне бетерү, әйме? Менә бу биш галәмәтне җәмәгать интернеттан карарсыз. Безнең ВКонтакте группа бар, Яндекс.Дзенда бар. Шулардан карагыз, видеоны яңадан яңа баштан карап чыгыгыз, бишесен өйрәнеп, берсен булса да төзәтсәк, аннан соң икенчесен төзәтсәк, без иншаллаһ үзебезнең иманнарыбызны коткарырбыз. Аллаһ субхана ва тааля безгә Курани Кәримдә әйткән, Астаизу билләһ, кад афлаха ман заккаха ва кад хаба ман дассаха. Үзенең нәфсен чистарткан кеше уңышта булыр, үзенең нәфсен пычраткан кеше халак булыр, дип әйткән Аллаһ субхана ва тааля. Барыбызны да саклап торсын, барыбызны да үзенең сөекле бәндәләреннән гомер буе үлгәнчә кадәр тулы иман белән яшәргә насыйп әйләсен. Хаза валлахи тауфик, альхамдулилля бисаваб. Раббана зидна ильма нафиа ва ризка тойва амаля мутакаббаля. Я ибадуллах, удгу илаллах ва иннаху самиун дуа.